Ярдәм янәше помощь рядом республика иҗтимагый хәрәкәте мобилизацияләнгән гражданнарның гаиләләренә ярдәм күрсәтү буенча брифинг оештырды. Күпчелек нинди сораулар белән мөрәҗәгать итте, алар ничек хәл ителә? Алия Галиуллина ачыклады. Белгечләр мобилизацияләнгән гражданнарның гаиләләреннән килгән төрле үтенечләр кабул итә. Алар белән даими элемтәдә тора. Шулай ук кайнар линия эшли. Һәр 10-нчы мөрәҗәгать психологик ярдәм күрсәтү. Республиканың төрле районнарында гуманитар ярдәм җыю пунктлары эшли. Мобилизацияләнгән гражданнарның иң зур теләге аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтү. Бу аңлашыла да, чөнки күп кенә гаиләләрдә балалар олы яшьтәге әти-әниләре калган. Ниндидер сораулар бар икән, без шул гаиләләр белән нык элемтәдә торабыз һәр районнарда. Хәрби хезмәткә чакырылган ир-атның әтик, әнисе, әтисе авырый торган кешеләр икән. Аларга кырыйдан ниндидер ярдәм күрсәтергә кирәк. Шул кешеләргә социаль ярдәм, социаль хезмәткәрләрнең ярдәме бушлай күрсәтеләчәк. Күп кенә муниципаль берәмлекләрдә социаль ярдәм чаралары күрсәтелә инде. Бүген 30-дан артык район мобилизацияләнгән гражданнарның балаларын бушлай кайнар туклану белән тәэмин итә. Шулай ук психологик яктан һәм хатын-кызларны эшкә урнаштыруда ярдәм итү. Балаларга мәдәни ял итү, спорт чараларына бушлай йөрү, түгәрәкләрдә түләүсез шөгыльләнү каралган. Балалар үзләре дә бөтен Россия солдат хаты акциясендә катнашып, хәрби операциягә киткән әтиләренә, абыйларына шул рәвешле ярдәм күрсәтергә тырыша. Шулай ук 18 яшы тулмаган балаларга 20 000 сум күләмендә бер тапкыр акчалата түләү каралган. Ул мөрәҗәгать иткәннән соң 2 атна эчендә күчерелә. Риана Савина да әнисе Гөлфия белән әлеге документны тутырырга килгән. Из соцзащиты там отправили информацию о том, по какому адресу, в какие часы, там, в какой период времени будет осуществляться прием документов. И мы поспешили быстрее сделать это первыми. Балалар бакчаларына, мәктәпләргә администрация аркылы бланклар өләштек без. Согласие на обработку персональных данных бланкын уже тутырып киләләр кайсы бирләре. Булмаган кешеләргә үзебез бирәбез, заявление белән согласиены тутырылган документлардан инде кирәк була паспорт, оригинал копия, свидетельство о рождении баланыкы, оригинал копия и банкта ачылган счетның реквизитлары кирәк. Акчаны шунда күчерәбез. Сораулар төрледән төрле, ләкин һәрбер гаиләнең мөрәҗәгате тиз арада хәл ителсен өчен шартлар тудырылган. Алия Галиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.